Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Алиметик хезмәт сезоны ябыла. Эш дәвам итә. Әлмәтлеләр Василий Самойловны искә алды. Әлмәтнең спутнигы Кирово-Чепецк хоккей командасы белән очрашты. Бүген Әлмәттә булачак медицина хезмәткәрләре үзләренең җәйге хезмәт проектын тәмамладылар. Алиметик бөтен Россия студентлар медицина проектын ябу тантанасы яшьләр үзәгендә узды. Алабызның яшьләр үзәгенә җыелган бу егет кызлар Россия медицина студентлар отряды сугышчылары. Алар безнең районда июль башыннан бирле хезмәт күрде. 23 егет һәм кыз Россиянең 11 төбәгеннән килгән. Бу Мәскәү шәһәре, Воронеж, Новгород, Псков өлкәләре, Алтай, Пермь крае, Карелия, Мордовия, Чувашия, Башкортстан һәм Татарстанның медицина уку йортларында белем алучылар. Әлмәт үзәк район хастаханәсе һәм Берендаль үзәге булган Әлмәт шәһәр балалар хастаханәсе бүлекчәләрендә эшләделәр. Шулай ук районыбыз халкы белән профилактик чараларда оештырдылар. Проект район җитәкчелеге, республиканың сәламәтлек саклык һәм яшьләр эшләре министрлыклары, Казан дәүләт медицина университеты килешүе нигезендә шуңа Татнефть компаниясе гранты ярдәмендә тормышка ашырылды. Ребята в летний период решают важный кадровый вопрос. Наши уважаемые главные врачи могут отпустить своих сотрудников в летний период в отпуска. И ребята, имея достаточную подготовку и знания, могут заменить их на их рабочем месте, соответственно. И это действительно важное такое подспорье в системе, что и штатные сотрудники могут немножко в летний период расслабиться, отдохнуть, с семьями побыть, а наши ребята могут погрузиться в систему здравоохранения. Я на самом деле рада, что именно так провела свое лето. Это был для меня очень незабываемый опыт. Я получила те знания, которые не расскажут в университете. Некоторые нюансы о работе в таких городах по типу Альметьевска и Москвы. Получила советы от врачей. Мне даже дали ассистировать на операциях Кесарева. Я для первого курса это прям вот вау. Россиядә бу хәрәкәт 2017 елдан башлана. Татарстанда исә беренче проект 2018 елда Зәйдә тормышка ашырыла. Әлмәттәге медицина студентлары отряды 2нче ел эшләде. Тагын бер шундый төркем күршебез Лениногорск каласында. Сезонны ябу тантанасында эшче яшьләргә рәхмәт сүзе белән Әлмәт районы эшләр һәм балалар эшләре идарәсе начальнигы Илнур Фасхетдинов, Татнефть компаниясе грантлар проекты җитәкчесе Эльмира Газизова чыгыш ясады. Әлбәттә инде булачак хезмәттәшләренә медицина учреждениеләре табиблары да хәер фатиха бирде. Мы очень надеемся, что ваш отряд будет расти. Следующий год мы ждем вас, ваших коллег, не только на прохождение и посещение нашего города, но и те коллеги, которые заканчивают институт, которые готовы работать в нашем городе. Мы очень надеемся, что это количество будет из года в год расти, мы с удовольствием вас всех будем ждать. Максимально постараемся создать вам комфортных условий для дальнейшей работы. Проектта катнашучылар төбәкнең кадрлар потенциалын түгел, җәмәгать сәламәтлеген дә үстерүдә үз өлешләрен керттеләр. Аларның барысы да оештыручылардан грамоталар, рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләр алды. Радифа Нугманова, Диана Юдина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Булачак медицина белгечләре үз һөнәрләре хакында күп белергә тиеш булган кебек, кешеләрдә киң таралган авырулардан хәбәрдар булырга тиеш. Шундыйларның берсе туберкулез, ул социаль бәйлелекле йогышлы авыру. Кешенең теләсә кайсы органына зыян салырга мөмкин. Туберкулез таралу, хисәтү һәм аны уңышлы дәвалау өчен авыруны вакытында ачыклау зур роль уйный. Күкрәк читлегенә рентген флюорография тикшерүе туберкулезның башлангыч үзгәрешләрен билгеләү һәм дәвалауны үз вакытында башлау өчен бердән-бер адым. Табиблар бу хакта еш искәртеп тора. Айрат Яхфәров 14 ел фтизиатр булып эшли. Бу һөнәргә ул үз теләге белән килгән. Кешеләргә ярдәм итү, кешеләрне кайгырту ошый ул. По первому участку я работаю. У нас несколько врачей, у каждого прикреплен свой участок. Первый, второй, там, соответственно, каждому участку прикреплены свои улицы и районы. Айрат Мусагый улы кечкенәдән табиб булырга хыялланган, шуңа күрә 9 ел медицина нечкәлекләрен өйрәнгән. Мин 98 елдан бирле Казан мед университетына кирдем. Укып чыктым, 2007дә битердем. 9 елдан монда эшлим. Ул уже эштән яраткан профессия.
И шуңа күрә үз эшеңнән ничек дип әйтергә, рәхәтен дә күрәсең, кешегә ярдәм иткәннән дә уже доволен. Шуңа күрә үз профессиям бик ошый. Туберкулезны диагностикалау һәм дәвалау билгеле стандартлар буенча башкарыла. Халыкка үтәргә кирәк булган флюорографик тикшеренү туберкулез белән бәйле үпкә авыруларын гына ачыклап калмый, онкологик һәм башка инфекцион паразитар чирләрне дә күрсәтә. Йөрергә кирәк, тикшерергә кирәк, иренмәскә, курыкмаска аңардан. Бөтен население, бөтен кеше сау-сәламәт булсын. Туберкулез таяқчыклары һава тамчы юлы белән тапшырылырга мөмкин. Авыручы кеше белән элемтәгә кергәннәр риск төркеменә керә. Ләкин яхшы иммунитет, дөрес яшәү һәм туклану рәвешен алып баручылар чирләп китмәскә дә мөмкин. Лина Хәсәншина, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда Василий Самойловны искә алдылар. Аны районыбызда озак еллар башта район башлыгының, аннары район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары итеп беләләр. Моннан тыш Василий Иванович район ветераннар советы рәисе булып та эшләде. ТССРның атказанган мәдәният хезмәткәре арабыздан 2021 елның 25 ноябрендә китте. Аңа 70 яшь иде. Память об отце в вашем сердце жива, как и жива у всех присутствующих сегодня. Василий Самойловның каберенә җыелган һәркем Василий Ивановичны шәхси белгән, аның белән тормыш яки хезмәт юлын үткән, аңарда укыган, эшләргә өйрәнгән. Шуңа да аның кабере янында яңгыраган һәр сүз тирән хөрмәт белән һәм кайгылы тынлыкта кабул ителде. За многие годы работы в администрации он отвечал за блок социальный, который подразумевал много-много разных направлений, в том числе, значит, и культура, и медицина, и ветеранское движение. Вот ветеранскому движению ему тоже огромное спасибо, что он поднял его на очень высокую планку. Василий Иванович Самойловның тормыш юлы укытучы һөнәреннән башлана. Ул интернат мәктәбендә белем бирә. 2нче номерлы музыка мәктәбен җитәкли. Эшләгән чорда районда бик күп фольклор коллективларының башлангычында ултыра. Район башлыгы урынбасары булып эшләгән елларында социаль мәсьәләләр, мәгариф һәм мәдәният өлкәсе өчен җавап бирә. 2016 елдан ветераннар советын җитәкли. Үзе эшләгән чорда районда актив озын гомер проектын гамәлгә куя. Василий Иванович пенсиягә чыгу белән тормыш тәмамланмый дип ышана һәм башкаларга да моңа ышанырга ярдәм итә. Отцом он был строгим, в то же время внимательным. Как я говорил на похоронах, эта личность была неординарная. Охарактеризовать его просто, что он был добрый, внимательный отец, конечно, не скажешь. Я говорю, был коктейль Молотова. То есть он мог и накричать, тут же буквально остывал и понимал то, что где-то вспылил, пытался исправиться, то есть уже проявлялась отцовская нежность. То, что касается построить дом, вырасти сына, посадить дерево, это все он сделал, конечно, вырастил меня. Я говорю, я состоялся только лишь благодаря своему отцу. Василий Самойловның якыннары кабер ташы урнаштырырга ярдәм итүчеләргә рәхмәтләрен белдерде. Аның каберенә җыелганнар мәрхүмне искә алганнан соң каберенә чәчәкләр салдылар. Вы своим мастерством и талантом охотно делились, и ступени по-прежнему помнят ваши шаги. Вы лампады любви нашу юность навек осветили, ну а сами совсем незаметно на небо ушли. Башка темаларга. Әлмәтнең яшьләр үзәгендә үзенчәлекле чара узды. Районыбыз яшьләре гитара чиртеп, музыка уйнап үзләренең җырларын халыкка тәкъдим итте. Интернет заманында үз туган көнен дуслар җыеп, лирик җырлар башкарып бәйрәм итәргә ниятләгән Әлмәт егете белән безнең иҗат төркеме аралашып кайтты. Урамда яңгыр сибеләп торганда да районыбыз яшьләре үзләрен сөендерә, квартирник кебек чаралар белән яшьләр үзәгендә җылы очрашулар оештыра ала икән, бәхетле Әлмәт төшенчәсе буш сүзләр генә түгел икәненә тагын бер кат инанабыз. Артур Золотов квартирникларда еш катнаша торган кеше. Шуңа күрә үзенә 27 яшь тулган көндә дусларын җыеп, үзе язган җырларны башкарырга булган. Давно не виделся с Артуром. Нравится очень его песня. Давно с ним так близко, скажем, не общались. Вот решил прийти, смотреть, самое главное послушать на его красивые песни. Это мой первый квартирник. Раньше на таких мероприятиях, это, скажем, не был. Но если Артур еще раз позовет, конечно, приду обязательно. Хочу пожелать ему здоровья, сил, ну и, конечно же, удачи в своем творчестве.
Интернет һәм телефон заманында сәләтле яшьләр иҗади мөхиткә берләшү, тормышта аралашу сөендерә. Формаль булмаган чаралар кешеләрне үзара якынайта һәм позитив бүләк итә. Һәрбер шушы квартирникны оештырырга теләгән яшь кеше килегез, мөрәҗәгать итегез. Безнең яшьләр үзәгенең ишекләре һәрвакытта да ачык. Бергә җырлашып, биешеп, менә шундый ниндидер картиналарны анализлап, матур иттереп, мәдәниятне, сәнгатьне сөеп, аны өйрәнеп, тагы да тәрбияле, тагы да кирәкле, профессионал шул ук вакытта патриот кеше буларак яшик үзебезнең яраткан әлмәтебездә. Линия Хәсәншина, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Татнефть компаниясе яшьләр комитеты кубогына хоккей турниры башланды. Яшьләр командалары арасында узучы турнирның беренче көнендә 2 матч уза. Ирбис 4-2 исәбе белән Төмән легионын җиңә. Калабызның Спутник хоккей командасы белән Кирово-Чепецкның Олимпиясы уены ничек узганын Линия Хәсәншина сөйләр. Икенче уенның нәтиҗәсен билгеләгән төп вакыйгалар беренче 20 минутта ук була. Матчның исәбен Григорий Сатин ача. Бросок и шайба влетает в ворота. Автором заброшенной шайбы становится Григорий Сатин. Уенның 15-нче минутында Илдан Галеев 2-0 исәбен урнаштыра. Потерял шлем Вадим Арсланов и тут же отправляется на замену, дабы не получить 2 минуты. 18-нче минутта Руслан Кәримов Әлмәт хоккейчыларының өстенлеген арттыра. Еще бросок и третья шайба влетает в ворота Олимпии. И на этот раз отличился сборник Руслан Каримов. 55-й номер. 3-0 становится счет. Уенның соңгы минутында гына Калабыз кунаклары коры җиңелүдән китә. 3-1 исәбе белән Әлмәт командасы җиңү яулый. Бросок. Что? Шайба влетает в ворота. Да, соболезнования Михаилу Никитину. Соболезнования, конечно же, слово в кавычках можно внести. Не удалось на 0 отстоять вратарю альметьевской команды. Но сегодня он все для этого сделал. Но 5-3 слишком уж солидное преимущество, чтобы им не воспользоваться. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.